Сәлем, дуслар. Сәлем. Дуслар, мен бүген эшкә килгәндә агачларның матурлыгына шаккаттым. Аларның яфраклары төрле төскә кергән. Әлфия апа, син дә аларны күрдеңме соң? Әйе, Гөлнара. Әле күреп кенә калмаган безнең Әлфия апабыз, яфраклар ярдәмендә бик матур рәсем дә ясаган. Дуслар, әйдәгез аны бүген бергәләп ясыйк. Башладык? Дуслар, бу рәсемне ясар өчен безгә төрле формадагы яфраклар, стакан белән су, гуаш буяулар, пумалалар, гади карандаш һәм ак кәгазь бите кирәк булачак. Иң элек гади карандашны алабыз һәм ак кәгазь битендә ваза рәсемен ясыйбыз. Дуслар, сез дә безнең арттан кабатлагыз. Хәзер без гуаш буяулар һәм пумала ярдәмендә вазабызны буяуга керешәбез. Дуслар, игътибар итегез, Әлфия апа вазаны аның формасына туры китереп буйый. Вазаның өске өлешен без буямыйча калдырабыз, ул аның ут төшкән җирен күрсәтеп торачак. Вазаның сул ягын һәм аскы өлешен без катырак басып, куерак төскә буйыбыз. Ул безнең күләгә төшкән урынны күрсәтәчәк. Вазаны ясап бетердек. Хәзер инде яфракларга күчәбез. Без яфракларны алабыз һәм матур рәсем килеп чыгарлык итеп аны кәгазь битенә урнаштырабыз. Мондый матур яфраклар алтын көз билгесе. Әйдәгез әле көз турында матур видео карап үтик. Жылы җәйдән соң җиргә алтын көз килә. Көзен кояш җәйдәгедәй каты кыздырмый. Көннәр әкренләп суына, күк йөзе соры болытлар белән каплана. Еш кына яңгырлар ява. Салкын җилләр исә, көннәр кыскара, төннәр озая. Көз көне агачларның яфраклары сары, кызгылт сары һәм хәтта кызыл төсләргә керә. Аннары җиргә коела. Бу күренеш яфрак яңгыры дип атала. Әмнә чыршы, нарат һәм ак чыршының ылыслары кыелмый. Алар кышны яшел килеш каршылый. Салкын көннәр җитүен хайваннар, кошлар һәм бөҗәкләр дә сизеп ала. Алар әкренләп кышка әзерләнә башлый. Тышкан, әрлән, сукыр тышкан һәм күсе өннәренә бәрәңге, чикләвек, орлыклар һәм ярмалар туплый. Тиеннәр төрле җирләргә гөмбә, чикләвек һәм чыршы нарат күркәләре качыра. Йыланнар, бака, әкәм-текәм, көлтәләр тыныч урын табып, язга кадәр шунда яшеренә. Аю, керпе, бурсык өннәренә кереп, язга кадәр йокларга ята. Кышында үзләренә азык таба алучы хайваннар бар. Алар пошый, төлке, бүре һәм куян. Бу хайваннар йокларга да ятмый, азык запаслары да тупламый. Кайбер кошлар кышкы салкынга түзеп тора алмый, җылы якларга китә. Без аларны күчмә кошлар дип атыйбыз. Башкалары туган якларында кала. Алар кышлаучы кошлар була. Мондый кошлар азык табу җиңелрәк булсын өчен кешеләр яшәгән җирләргә якынрак килеп урнаша. Кышка хәтта бөҗәкләр дә әзерләнә. Камкалар һәм энә караклары җылы якларга китә. Кондызлар һәм кайбер төр күбәләкләр агач кайрыларында яшеренә. Кырмыскалар яларының керү һәм чыгу юлларын каплый. Кышкы йокыга әзерләнә башлый. Көз уңыш җыю вакыты да әле ул.
бакчаларда, кырларда бу вакытта эш гөрли. Кешеләр төтәлләрдән чигендер, кишер, кәбестә, кабак чыгара, бәрәңге ала. Кескене өлгерә торган алмалар, йөзем җимеше, кара миләш җыя. Дустым, алтын кыз сау һавада йөрү өчен менә дигән вакыт. Әтиәнең белән бергәләп көзге урманга бар. Төрле төсләрдәге яфраклар җый. Табигать матурлыгына соклан. Менә шундый матур, мул һәм бай икән безнең көзебез. Ә без дәвам итәбез. Яфракларны алабыз, аларны менә шулай итеп әйләндерәбез һәм үзебезгә охшаган төсләрне яфракларга буй башлыйбыз. Безнең көз инде әлбәттә кызыл, сары, кызгылт, сары, охра төсләрен ярата. Шуңа күрә без аларны кулланабыз. Яшел төсне дә кулланырга мөмкин. Яфракның бер өлешен, бу безнең миләш яфрагы, без кызыл төскә буядык. Икенче өлешен сары төскә буйыбыз. Хәзер яфракны ак кагаз битенә куябыз һәм өстенә менә шулай итеп басып чыгабыз. Бу безнең эз калдыру алымы. Яфракны рәсем өстеннән алып куябыз. Менә шундый матур эз калды. Без дәвам итәбез. Безнең бик матур имән яфрагы бар. Аны да үзебезгә охшаган көз төсләренә буйыбыз. Әлфия апа яфракның яртысын охры төсенә буяды. Икенче яртысын сары төскә буй. Һәм шул ук хәрәкәтебезне кабатлыйбыз. Яфракны кагаз битенә куябыз, өстенә басабыз. Һәм яфракны кагаздан алабыз. Тагын бер яфрагыбызны алабыз. Бу безнең сирин яфрагы. Аның яртысын кызыл төскә буйыбыз. Икенче яртысына сары төс кушып җибәрәбез. Менә шундый кызгылт сары, кызыл яфрак килеп чыкты. Һәм инде сезгә таныш булган алым ярдәмендә эз калдырабыз. Киләсе яфрагыбыз безнең яшел төстә булачак. Әз генә охры төсен дә кушып җибәрәбез. Һәм рәсемдә эз калдырабыз. Безнең тагын кичкенә генә матур яфрагыбыз калды. Аны да шулай ук буйыбыз. Без яшел төсне кулланабыз. Һәм эз калдырабыз. Дуслар, хәзер без менә шундый нечкә пумала алабыз һәм яфракларны ясап бетерәбез. Дуслар, менә шундый матур көзге натюрморт килеп чыкты. Без аны чын яфраклар һәм эз калдыру алымы ярдәмендә ясадык.